Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада. Безнең бурыч татар халкын берләштерү. Россия төбәкләрендә татар халкының үсеш стратегиясе эскизы тәкъдим ителә башлады. Татарлар дип, без татар дип, милләтебезне онытмыйбыз, телебезне, динебезне онытмыйбыз. Әфганстан шикләреннән совет гаскәрләре чыгарылуга 30 ел. Күңелләр тынычланып бара инде хәзер. Киләчәктә андый сугышлар булмасын. Алла бирсә, шундый теләктәмен. Казанда Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең финалы узды. Муса Җәлилнең батырлыгын чакын иң элек безнең балаларыбыз белергә тиеш. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе төгәлләр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Татарстан Дәүләт Советына юлламасында татар халкының үсеш стратегиясын эшләп, аны кабул итү кирәклеге турындагы тәкъдимен истә тотып, Бөтен дөнья татар конгрессы зона пленар киңәшмәләрен башлап җибәрде. Башта Татарстан Республикасы районнарында февраль аеннан Россия төбәкләрендә стратегик документның эскизы татар җәмәгатьчелегенә тәкъдим ителә. Аның беренчесе Екатеринбург шәһәрендә узды. Безнең бурыч татар халкын берләштереп, кулга-кул тотынып, өмет белән алга бару. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев очрашуда үз чыгышын әнә шул сүзләрдән башлады. Татар халкының үсеш стратегиясе эскизын тәкъдим итү утырышында Урал федераль бүлгесеннән татар иҗтимагый оешмаларыннан 1500ләп кеше җыелды. Тулырак киләсе видеоязмада. Урал татарлары курултайы вакыйгаларга бай булды. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев Свердлов хакимияте вәкилләре белән очрашты. Ельцин үзәгендә экскурсияда булды. Акбарс һәм Екатеринбургның автомобилистлар хоккей матчында күрде. Шулай ук Березовск шәһәренең татар-башкорт җәмгыятенең дәрәҗәле кунагы булды. Әлеге каланың 20% халкы чыгышлары белән Татарстаннан узган гасырның уртасында шахтага эшкә килгән. Шәһәрдә Тукай урамы бар. Урамы да бар хәтта әйе. Моның вакытына туры килә. Светлау вакыты белән сезгә. Корылтайның икенче көне Татарстан Республикасының Свердлау өлкәсендәге даими вәкиллегендә үтте. Васил Шәйхразиев Чиләбе, Курган, Свердлау һәм Төмән өлкәләреннән, шулай ук Ханты-Мансия автономияле бүлгесеннән килгән татар иҗтимагый оешмалары лидерлары белән җыелыш уздырды. Менә стратегияны без халык белән уртага салып сөйләшү булганда, без әйтәбез, безгә шелтәдә әйтәләр, безгә тәкъдимдә әйтәләр, безгә төрле. Безнең өчен иң мөнәсәбәте битараф булмаска. 3 сәгатьтән артык барган очрашуда һәр кеше үз сүзен әйтергә өлгерде. Татар лидерлары белән очрашуларның гыйнвар аенда Татарстан буенча башланып китүен, февраль-март айларында эшче төркемнең әле тагын 7 федераль округта буласын, март аенда стратегияның фермерлар корылтаенда тәкъдим ителәчәгендә әйтеп китте. Июнь аенда эскиз проектка күчәчәк. Болгарда узачак татар имамнары форумында тәкъдим ителәчәк. 30 августта стратегия кабул ителергә тиеш. Мы ведь прошли очень много сложных этапов. В начале 90-е годы, прежде всего, когда, как взрыв замедленного действия, пробудилось национальное самосознание, мы на первом этапе решали задачи возрождения народов. То есть вот это национальное самосознание мы действительно сформировали. Вот сейчас задача сохранение того, что мы уже добились. А еще конкретнее, сегодня задача сохранения национальной самобытности нерусских народов России. Урал федераль бүлгесе татарлары җыены көннең икенче яртысында Свердлау өлкәсе халык иҗаты сараена күчте. 1500 якын кешене милли киемнәргә киенгән кызлар каршы алды. Курган облысы Әлмән районыннан, Әлмән дигән авылдан шундый форумга килдем. Безнең делегациябызда 5 кеше, мондый форумда беренче тапкыр әле. Бездә менә үткән елы үтте всероссийский сельский сабантуй. Көч бирде, безне уятты, без йоклап аткан татарларны уятты ул. Мин Пермь өлкәсенең Октябрь районында
татар авылында, ең зур татар авылында туып үстем. Анда татар урта мәктәбе була торган. Күп еллар эшләде ул. Чеп-чи татар мәктәбе. Бөтен фәннәрне без татарча укыдык. Физика, математика, химия, башкаларын барысын да татар телендә. Каяндыр китаплар булган, аны тәрҗемә итүчеләр булган. Менә хәзер мин кайтып мәктәпкә кирип карасам, анда минем белән здравствуйте дип сөйләшәләр. Анда мин сорадым, әйтәм, татар телен укыйлармы? Укыйлар. Атнасына 1 сәгать. Менә шулай итеп, ничек итеп татар балаларын ничек итеп өйрәтергә була, ничек итеп үстерергә була татар телен. Проблема күп. Урал татарлары җыенын Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиле Хайдар Гыйльфанов ачты. Хөрмәтле якташлар, хөрмәтле милләттәшләр, искиткеч матур изге көн, чыннан да күңел бәйрәме, беренче тапкыр Урал федераль округында менә шушындый татарларның матур җыены, шушындый матур бәйрәм белән, шушы беренче җыен белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Төбәк дәүләт хакимияте вәкилләреннән Свердлов өлкәсе губернаторы урынбасары Азат Салихов катнашты. Милли үзаң, рух, татар халкының үсеше турындагы төп доклад белән Васил Шәйхразиев чыгыш ясады. Милли шура рәисе әлеге мөһим документны эшләүдә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе галимнәренең катнашуы турында да әйтте. Бүген стратегияның эскизы 2 шигырь астында. Кем мин, татар булмагач, һәм без татар дөньясы. Форумда катнашучы күп кенә татарлар тарафыннан ул хупланды. Шунлыктан мин әйтерем, менә регионнарда безнең федеральный законыбыз эшләп килеп, татар телләрен муниципаль главаларына китереп җиткереп, безгә татар телен өйрәтегез дигән главаларга китереп җиткергә кирәк. Шулныйны именно главаларның куласында ятсын ул. Татар телен өйрәтү законы. Шул вакытта без менә дигән иттереп яшәп телебездә сакланыр иде. Үзебездә татар булып, горур булып калыр идек. Татар халкына бер-берсе белән дусрак булырга кирәк. Дустана мәгълүмәдә булырга кирәк. Татар халкын бер-берсен күтәреп алырга кирәк. Екатеринбург милләтнең стратегик документын төзүгә җыелган Россиянең беренче төбәге булды. Чиратта Ростов-Дон, Уфа, Самара, Томск, Кишкарала, Сахалин. Урал федераль округы татарлары җыенының рәсми өлешендә Свердлов өлкәсенең Красноуфим шәһәре һәм Татарстан Республикасының Әгерҗе шәһәре белән килешү имзаланды. Шулай ук Кукмара һәм Түбән Серга, Баулы һәм Әртә районнары белән хезмәттәшлек килешүе озынайтылды. Форум Татарстан Республикасы сәнгать осталарының бәйрәм концерты белән тәмамланды. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Теманы дәвам итәбез. Бүген безнең төшерү төркеме Ростов-Дон шәһәреннән кайтты. Биредә дә татар халкының үсеш стратегиясе эскизы тәкъдим ителде. Вакыйга урыныннан Лесена Садретдинова. Милләттәшләребез артыннан дөнья гизәбез. Хәзер без Ростов-Дон каласында. Аның тарихы 1740 елны башлана. Ростов-Дон каласына килеп чыгуыбызның сире бер. Монда 9 өлкәдән җыелган милләттәшләребез. Әлбәттә, инде татар халкының үсеш стратегиясе буенча очрашулар. Иң беренче, әлбәттә, без шәһәр буенча сәяхәттән башладык. Мы сейчас путешествуем по Ростову, и у нас есть компактное поселение «Татарский двор». Раньше там жило самое максимальное количество татар. Притом татары в основном владели мукомольными предприятиями, то есть так как здесь идет очень хорошо агропромышленность развита, и зерно вывозили по реке Дон. Это город 5 морей. Вот, наверное, вот это гостеприимство, в том числе и татарское, которое здесь присутствует. Здесь у нас по переписи 2010 года было 13 948 татар во всей Ростовской области. Әлеге төбәктә гомер итүче милләттәшләребез хакында без алдагы тапшыруларыбызда җиткерербез. Хәзер татар халкының үсеш стратегиясе буенча иң беренче киңәшмә шушы төбәкләрдә гомер итүче татар милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчеләре белән узды. Бергә җыелып, кабатланмас өчен бергә оештырып, бер документ ясап җибәрә алып микән, ничек ул рациональнерак, эффективнерак булыр икән? Без бу процесска гел кысалмыйбыз. Ни өчен дип әйтәм, әгәр дә хәзер әйтә башлыйбыз икән, бергә җыешырбыз дип кемгәдер ошый ул, кемгәдер ошамый ул. Һәрбер кеше, һәрбер татар кешесе, һәрбер татар җитәкчесе үзе самостоятельно керә ала. Менә мин әйттем, тагын безнең татар конгрессы сайты
аны җибәрергә була. Минем исемгә электрон почта белән, обычный почта белән, ләкин менә көн саен безнең электрон почтага андый тәкъдимнәр килә. Түгәрәк өстәл артында сорау тәкъдимнәр күбрәк үзләрен борчыган мәсьәләләрне күтәрделәр. Мәсәлән, Ростов-Дон шәһәрендә бердән-бер җәмигъ мәчете мөселманнарны берләштерү урыны. Ул бәйрәмнәрдә бар халыкны да сыйдыра алмый. Мөселманнарның иң зур теләге җәмигъ мәчетен зурайту яисә яңасын төзү. Шулай ук Ростов өлкәсе якташлар оешмасына даими офис булдыру. Бу хакта губернатор урынбасары белән очрашу вакытында сүз күтәрелде. Ростов өлкәсе Кәрим Тинчурин һәм аның туганнарының тамырлары белән бәйле як. Театр елы уңаеннан драматург иҗатына, татар театрына багышланган музей ачу мөмкинлеге булырмы дигән сораулар да яңгырады. Түгәрәк өстәл барышында татар оешмасын төзеп күп еллар хезмәт иткән аксакаллардан үрнәк алу, күбрәк яшьләрне җыю кебек тәкъдимнәр булды. Большая проблема у всех, наверное, тоже председатель сталкивается, это текучка активистов, когда молодежь приходит и уходит. Мы этот вопрос решили, сейчас прорабатываем систему полностью. Мы внедряем систему начисления баллов активисту за его активные действия. Татарлар белән һәммәбезгә бергә булырга, шул стратегияны разрабатывать итәргә без дә непосредственно участие хотим принимать. Шуңа өчен без килдек шунда. В первую очередь, это рахмат сезгә, рахмат тагы конгресска, да, что сез күтәрәсез безне, татарларны. Көннең икенче яртысында Ростов-Дон шәһәрендә Көньяк һәм Төньяк Кавказ федераль округларында яшәүче милләттәшләребез татар халкының үсеш стратегиясе эскизы белән танышты. Залга җыелган татарларны Ростов өлкәсе губернаторы урынбасары Василий Рудой сәламләде. Татар, которые проживают в многих муниципальных образованиях нашего региона. Партнерские отношения они всегда поддерживали. С Республикой Татарстан первое соглашение о сотрудничестве было заключено еще в 2004 году. Мындай мероприятиялар кирәк безгә. Очрашырга, сөйләшергә. Милләттәшләребез төрле фикер тәкъдимнәрдән соң Татарстан Республикасы сәнгать әһелләре катнашындагы зур концерт шаһитлары булдылар. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Ростов-Дон шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Әфганстан шикләреннән совет гаскәрләре чыгарылуга 30 ел. Күңелләр тынычланып бара инде хәзер. Киләчәктә андый сугышлар булмасын. Алла бирсә, шундый теләктәйм. Казанда Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең финалы узды. Муса Җәлилнең батырлыгын чакын иң элек безнең балаларыбыз белергә тиеш. Тапшыруыбызны 100 ел элек сәхифәсе төгәлләр. Әфганстан шикләреннән совет гаскәрләре чыгарылуга 30 ел. Бөтен Россия киңлекләрендә бу уңайдан төрле чаралар уза. Батырлык күрсәткән герой әфганчыларга юбилейлы медальләр тапшырылды. Татарстанның һәр районында да матур чаралар, искә алу митинглары үткәрелде. Әтнә районында безнең хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева булып кайтты. Он 15 февраль һәр әфганчы өчен тарихи көн. Хәлак булганнарны искә алып, исәннәр өчен сөенә алар. Соңгы совет сугышчысының Әфганстан шиген атлап чыкканга 30 ел. Әтнә районы әфганчылары айруча дус, бердәм, аларның үз оешмасы, ансамбле дә бар. Биредә әфганчы ветераннар хәрәкәтен 1995 елда Ленар Кәбиров булдырып җибәргән. Әфганчылар җыйнысы елдан-ел үзенең кешен арттыра, без танылабыз. Менә 25 еллыкта без үзебез шуша 30 әфганчы арасыннан ансамбль оештырып, формалардан чыгып, нәкъ менә голови вереты кебек шуларның җырын җырладылар җегетләр, молодцы. Миңа аптыраучылар да бар инде. Ни өчен, нәрсәгә, ничек? Ну, кемдә булса бердән эшләргә тиеш инде. Аннан соң инде икенчедән, әгәр дә мин бушны ташлыйм икән, сүнәр кебек инде. Юбилей уңайыннан яңа җыр яздырганнар һәм китап та чыгарганнар. 30 еллап вакыт үтте, күңелемдә генә тирән яра. Төшләремдә һаман сугыш бара. Кыскача тарихка да күз салыйк.
Афганстан һәм Советлар Союзы арасындагы хәрби конфликт 1979 елда башлана һәм 10 ел дәвам итә. Берничә генә минут эчендә ул сугышның бөтен михнәтен, ул сугышның бөтен газабын, ул сугышның бөтен аянычын күрсәтеп бетереп булмый. Алар барысы да менә беренче, икенче рәттә утырган егетләрнең күңелләрендә, егетләрнең йөрәкләрендә. Шуңа күрә ул хисләрне кузгату, бәлки бер яктан караганда инде безгә уңайсыз да, ләкин тарихы белмәгәннең киләчәге юк дигәндәй, без бу тарихны, без бу фаҗиганы дип әйтергә кирәк. Без моны онытырга тиеш түгел. Һәрбер афганчының батырлыгын билгеләп үтеп, юбилей медальләре тапшырылды. Сагышы да, моңсу да. Калганнар инде, кайта алмаганнарны искә алып безгә бик моңсу инде. Аларны искә алу авыр инде хәзер. Аларны сөйләмичә дә булмый, яшьләргә әзрәк патриот тәрбия дә кирәк инде. Төшләргә дә кергәли кай вакыт. Әлбәттә, бу хатирәләр көне дә. Кызганыч, хәтердән сызып ташлап булмый торган истәлекләр көне. Дальний Востокка производитель башта пограничник булып служиттек. Шуннан Афганистанга набор булды да, алып киттеләр Афганистанга безне. Булды инде случайда шундай, безне окружение кылдылар, сдаватчикларга предлагательләр. Динләрендә вертолетлар төшеп килеп шулай, кыткарып безне итеп. Андый случай булды инде. Аны яны искә төшерәсе килмәйдер бик. Дөресен әйткәндә. Бүген алар булганны шөкер дип яши, туган төбәгенә яратып хезмәт итәләр. Аллага шөкер, исән сау туган якка кайтып, менә 30 ел гомеребез авышып китте. Шул дәврдә менә 30 еллык бәйрәмебезне үткәреп ятабыз Мәхәббәт бина техникум бинасында. Хәзерге яшьләргә теләгем шул, инде бүтән сугышлар кабатланмасын, инде илебез тыныч булып, шундый дөньяларда яшәргә Ходай насыйп итсен безгә. Әтнәдә Афганчылар оешмасы күрешү урына. Ул борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшер өчен кирәк. Проблемалар эшебез бар инде, безнең бер ветераныбыз авыр хәрәкәт итә. Аңа инде менә ничек тә булса автомобиль юнәтергә, чөнки хезмәт ветераннарына түгел, хезмәт инвалидларына җиңелрәк алалар, ә менә сугыш инвалидларына ничектер бик авыр бара бу әйбер. Яратам җирдә кешеләрнең кояш кебек балкып йөргәнен. Әлбәттә, истәлекләрне яңартып, бер моңсуланып та, булганына сөенеп алыр өчен дә кирәк бу хәрәкәт. Кичәдә яңгыраган моңлы җырлар да бу ветераннар батырлыгына дан булып яңгырады. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Әтнә районы. Казанда Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең финалы һәм йомгаклау концерты узды. Әлеге чара Бөтен дөнья татар конгрессы Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән, мәдәният министрлыклары белән берлектә үткәрелә. Бәйгенең төп максаты яшь буынны патриотик рухта тәрбияләү, яшь талантларны ачыклау һәм барлау. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Динара Хәбибуллина. Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең финалы бара. Конкурс мондый дәрәҗәдә беренче тапкыр үткәрелә. Катнашучылар саны 1000-нән артык иде. Бүген сәхнәдә 62 финалист чыгыш ясый. Һәрберсе өчен бик җаваплы көн. Алар белән без дә аралаштык. Бу конкурста катнашу миңа аеруча ниндидер җанга тынычлык кертә, чөнки мин үземнең туган телемнән бик нык яратам. Горурланам шундый бөек шәхесләр булганына, аларның шигырьләрен сөйләгәндә минем җаным ниндидер ләззәт алган кебек. Мин шушы конкурска килеп, шушы бәйгегә килеп катнашуыма шиксез шатмын. Шушы көннәр сезнең күңелдә мәңге шушы тарихи вакыйга булып күңелләрегездә калсын инде Казандагы булган көннәр. Чөнки бәйге белән һәм шушы иҗади процесста катнашу, менә бу көннәрегез сезнең күңелдә мәңге сакланып калсын. Бәйге бөтен дөньяны кылачлап алды. Катнашучылар арасында төрле милләт вәкилләре булу да сөендерә. Димәк, Муса Җәлил иҗатының аларга да тәэсире зур. Конкурс берничә этапта 4 ай дәвамында барды. Шигырьләрне татар, рус, инглиз, француз, төрек, таҗик телләрендә сөйлиләр.
Айрым бер номинация буенча герой шагыйрь турында үзләре язган шигырьләрне сөйләү мөмкинлеге дә булды. Кырның илендә армияга алынган Отвага газетасының корреспонденты булган. Дошман кулына эләккән, бик каты яраланып, язган шигырьләрендә утырган заманы. Муаббит дәфтәрләрендә белмим икән кемдер. Муса кебек зур шагыйрь дә безнең өчен үсеп килгән яңа буынны аша Җәлил аша үзебезнең каһарманнарыбыз аша милләтебезгә кире кайтарырга, аларны югалтмаска дигән ниятдә торабыз инде. Өметләнәбез шулай булыр дип. Бәйгенең йомгаклау өлеше Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында узды. Килгән кунаклар арасында язучылар, артистлар һәм башка иҗат әһелләре дә бар. Муса Җәлилнең батырлыгын, иҗатын иң элек безнең балаларыбыз белергә тиеш. Алар аның канына сеңәргә тиеш, рухына сеңәргә тиеш. Әгәр балаларыбыз Җәлилне белеп үсмәсәләр, алар тагын кемне белергә тиешләр? Бу Җәлил безнең иң зур шәхесләребезнең берсе. Дәвам итәбез. Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесенең бүләкләү тантанасы. Иң дулкынландыргыч мизгелләр. Бүген бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез бер сәхнәдә. Киләчәктә дә шушлай матур итеп сезнең уңышларыгызны күреп безгә сөенеп яшәргә язсын. Без сезнең белән, сез безнең белән, сез безнең киләчәк. Җиңүчеләргә дипломнар, истәлекле милли бүләкләр тапшырылды. Шулай ук ерак җирләрдән килгән милләттәшләребезнең чыгышларын тыңлау мөмкинлеге дә бар иде. Dans une prison fasciste à Plotzency. Un traître a dénoncé le clandestin, le symbole inébranlable et l'amour sincère à raison. Чара барышында сугыш турында фильмнар һәм театраль куелышлар да тәкъдим ителде. Залдагы тамашачыларга тәэсире нык булды. Җәлилнең тормышы җырга тиң. Җыр үлемсез булган кебек, аның шигырьләре, исеме дә үлемсез. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган, милләтебез ничек яшәгән? Игътибарыгызга 100 ел элек сәхифәсе. Исәнмесез, татарлар тапшырын даими караучы тамашачыларыбыз. Гадәттәгечә сезнең белән Казан университетының китапханәсендә борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә очрашабыз. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Алтай газетасы. Нәрсә турында язганын әйдәгез бергә карап алыйк. Алтай газетасы 1918 ел 25 апрель саны. Диния нәзарәтеннән протесты. Уфада милли идарә таратылган вакытта диния нәзарәтенең калдырылганлыгы газетамызда язылган иде. Мөхбирләремездән алынган хәбәрләргә караганда диния нәзарәте агзалары арасында милли идарәнең 2 нәзарәте таратылуга протест йөзеннән диния нәзарәте агзалары үзләре эш ташлап таралырга тиеш дигән фикерләрне сөйләүчеләр булса да, диния нәзарәте тарихи бер дини мәхкәмә булганлыктан таралу муафиq табылмаган ва таратылган 2 нәзарәт кебек килеп корал көче белән куганчыга кадәр таралмыйча үз вазифаларын үтәп торырга карар биргән. Диния нәзарәте шуның белән бәрабәр милли идарәнең 2 нәзарәтенең таратылуына да салкын кан белән генә карап калмаган. Үз тарафыннан ошбу протестны матбугатка чыгарырга карар биргән. Диния нәзарәтеннән гасырлар буенча дини ва милли кысынкылыкта яшәгән эчке Русия ва Сибир мөселман төрек татар милләте бөек инкыйлаб юлы белән дини ва милли эшләрен үз кулына алырга тиеш күреп, мөхтәрият игълан иткән ва милләт мәҗлесе җыеп мөхтәриятне гамәлгә куяр өчен 3 нәзарәттән гыйбарәт бер милли идарә сайлаган иде. Милли идарә исә аз вакытта булса да дини ва милли эшләрне бик яхшы итеп милләтнең теләгенә муафиq юлга сала башлаган иде. Менә бүген 12-25 апрельдә милли идарәнең мәгариф ва малия нәзарәтләре милләтнең теләк ва ихтиярына хилаф буларак кара көч тарафыннан таратылды. Таратылмый калган диния нәзарәте милләтнең теләгенә хилаф буларак бер грух халык тарафыннан эшләнгән бу эшкә шиддәтле сурәттә ихтираф ягъни протест итә. Якын киләчәктә бу эшләрне эшләүчеләр милләт һәм тарих хузурында бөек мәс'улияттә калачакларын ихтар кыла. Мөфти Галимҗан Әл-Баруди
Казыйлар Ризаиддин бине Фахреддин, Кашафеддин Тәрҗимани, Хуҗатил Хаким Мәхмудов, Габдулла Сулейманов, Салихҗан Урманов, Мөхлиса Буби. Бу протест русчага тәрҗемә ителеп, рус газеталарына да бирелгән. Алтай газетасы 1918 ел. Менә шундый кызыклы вакыйгалар Алтай газетасының сахифаларында яктыртыла, дуслар. Үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм алдагы буыннарыбызга да җиткереп калыйк. Ә инде Алтай газетасының саннары белән якыннан танышырга телисез икән, Казан университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау-сәламәт булып калыгыз. Бүгенге менә шулар. Татарлар тапшыруы игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара. Иртәгә дәвам итәрбез. Сау булыгыз.